Каршы алабыз Оршадан Казан Арты КВН командасы. Достар, дөньяда иң кадерле кешеләр ул безнең әниләребез. Бу музыкаль номерны язганда без озак уйлап тормадык һәм чыгышыбызны әниләребезгә багышладык. Минем әни иң булганы, иң шибәре, Иң уңганы, авылда да бердән бере. чәчкә химия ясатмаган, Иртә таңнан Инстаграмда ул утырмый. сыер сала. Ул гына модный тишек шалбарга, мин йоклаганда ямау сала. Ни иң бөек кеше, горур әйтәбез без бу сезне. Хәтта курыксак, шакатсак та без тамакны ярып аналыйбыз. Әни, ни өчен син ВКонтактедагы страничкаңа пицца, ролл кебек рецептлар җыясың? Син бит аларны пешергән вакытта синең я бәлеш, я күбәдия килеп чыга. Ну, алары да бик тәмле. Әни, хәтерлисеңме? Мин Казанга киткән вакытта син күп күчтән эшләр тыгып, малай яктыгы банкаларны алып кайтасы дип җибәрдең. Әни, банкаларны алып кайттым. Егетләр, алып чыгыгыз әле. Әни, валлаһи алып кайтам банкаларны, яме. Хезмәт хакын әни сорамый, үзе дә биреп торгалый. Савыт-саба миңа юдырмый, Маникюр минем. бия бутырмый. Егелгән ажакларны ашата ул тавыкларга. Диета тута ул ураза. Рәхмәт әниләргә, балалар Казанга киткәндә. Ишке штанга кесәләр тегеп, тәмәке сыра алмаска биеп. Әни, хәтерлисеңме? Кичкенә вакытта син миңа, улым, дәресеңне кара дия идең. Кеше булырсың үскәч дидең. Әни, кая ул дәрес? Минем дәрес карыйсы килә. А ты, син тоже нормальный мужик. Эй, Динар. Җыр бит әниләр турында. Ну, әтиләрдән начар кеше түгел бит. Таяк тотып, әни ролл ашамый. Носки бәйли, Пинцет белән кашын түгел, үрдәк суйгач йолкы йоным. Кирәк түгел марҗа килен. председатель кызы менә дигән. Ни дип әйтик сезгә бу җырдан соң? Хатыныгыз әниегезгә ошасын. Хөрмәтле дуслар, залда да безнең әниләребез утыра. Һәм инде менә бу чәчәкләрне рөхсәт итегез әниләребезгә бирергә. Туктагыз әле, җегетләр. Бу сезнең әниләрегез түгел бит. Бу бит КВН, монда барысы да ярый. Рәхмәт КВН-га, безне биредә җыйганга. Татар лигасында әнисез түгел, Фәридә апа, рәхмәт сезгә. Казан Арты КВН командасы, әниләрегезне яратыгыз. Бөек Укай ватаны син барыша, Мөхәммәтләр ватаны син барыша, Ай йолдызлар ватаны син барыша, Ватанымның алтаны син барыша. Дөньяны күтәрәбез, дөньяны туздырабыз. Әтияни, танышыгыз, бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?